Минәхмәт Сәмәрханов ялгызы гына гомер кичерә. Бушлай ашату урыны ачылуын ишетеп, беренче көннән үк бирегә йөри башлый. Үзеңә генә пешерергә авыр, шуның белән монда килеп готовыйны алып китәм. Пенсиям җитеп бетми, нигә квартплаталар түлим. Хуплыйбыз инде, сез нәрсә, әллә качан кирәк? Бүген менюда рассольник һәм винегрет салаты. Моңа кадәр күбесенчә икенче блюдо пешергәннәр. Кайнар ризыкны килүчеләр банкага яки махсус тартмаларга тутырып алып китә. Шулпанлы Розалия Кабайдуллина да бирегә яхшы тормыштан килмәгән. Өйдә мин бик каты сыram, авырыйм. Монда тукмаш алдым инде, тавык әзәйт алдым, ипи алдым. Кирәк иде бу, кирәк иде. Халыкка кирәк иде. Мана мен үземдә торып, әтәм тегә сикергә, мана мен хәзер юк белсәм. Пенсиям әз. Монда кием салымда алып китеп була. Юлган үтекләгән балалар һәм олылар өчен киемнәр тигез рәтләрдә төзелеп тора. Пунктка килүчеләр нигездә күп балалы гаиләләр, мохтаҗ яки ялгыз кешеләр. Соңгы көннәрдә 60 кешегә кадәр кеше ашатабыз. Без күреп торабыз, ул кеше саны артачак, чөнки авыллардан да килә башладылар мохтаҗ кешеләр. Әлбәттә безгә шул эштә ярдәм кирәк. Кешенең әзме күпме нияте булса, садака итим дип, мискин фәкыйрне ашатым дип, безгә мөрәҗәгать итсен, без аны җиренә җиткереп, мохтаҗ кешегә бирәбез иншалла. Бер сәгатьләп барган төшерү вакытында бушлай ашату ишеге бер дә ябылып тормады. Бирегә килүчеләр исемлеге социаль хезмәт белән килешенгән. Шулай да анда булмаганнар килсәләр дә кире бормаячакбыз ди район мөхтәсибе.